Хусейн Фәйзханов, әлбәттә, безнең татар халкыбыз өчен иң мәшһүр, иң атаклы просветитель, мәгърифәтче дип әйтергә була. Чөнки Казанда булганнан соң ул Санкт-Петербург университетында хезмәт кыла һәм атаклы алимлар бергә Березин булсын, Мирза Казимбек булсын, башкалар белән Европадагы таратылган белем, аны кулланып, алып, аңлап, ул безнең ислам мәдрәсәләребездә укыту тәрбиясен, тәртибен турында сөйли. Шуңа күрә безнең мәдрәсәләребезне Ислахул Мадарис аның кул язмасы калган. Ничек мәдрәсәләр киләчәктә булырга тиеш? Әгәр дә татар дөньясы, мусульманнар шуны конкурент ясарга христиан дәүләтләренә, урыс халкына карата теләсәләр, алар әлбәттә үзләренең мәдрәсәләрдә рус телен укыту, дөньяви мәддәләрне укыту, фәннәрне укыту тиеш. Шуңа күрә Ислахул Мадарис мәдрәсәләренә реформа кылу аның иң атаклы шундый бер калган әсәре. Икенче яктан Хусейн Фәйзхановның күп калган кул язмалары. Әгәр без хәзерге вакытта шул кул язмаларны укыган вакытта күрәбез, тарихка багышланган, фәлсәфи, дини тәгълиматкә, башка мәгърифәткә. Шуңа күрә аның кул язмалары күп булганга күрә, алар безгә бик мөһим. Шуңа күрә безнең алимларыбыз алар хәзерге вакытта укый башладылар, аңлыйбыз аларны, укыйбыз һәм дә вөҗүткә, дөньяга аларны таратабыз. Шуңа күрә Хусейн Фәйзхановның калган әсәрләре, Татар ханлыгы, Касим ханлыгы, шул булгарларга багышланган беренче тарихлар, алар безгә мәгълүм. Шаһабуддин Мәрҗани үзенең китабында Мустафадул Ахбар күп мәгълүматларны, күп шул хәбәрләрне бергәләшеп, аларны язып, бергәләшеп, аларны җыеп, алар шул зор әсәрне, фундаментальный шундый хезмәтне калдырдылар. Шуңа күрә Хусейн Фәйзханов, Шаһабуддин Мәрҗани белән бергә шул безнең татар халкыбызның тарихыбызга шундый фундаментальный стаж, асыл калдыралар дип әйтергә була. Хусейн Фәйзханов Сабачи, без элек вакытта Сабачи, хәзерге вакытта Нижгар татарлар Сабачи дип әйтәләр. Инде бүгенге секендә аны Сафаджай, Красная Горка дип атыйлар. Ул Түбән Новгород өлкәсендә, Пильна районында урнашкан бер иске авылы. Шул авылның тарихы 14-нче гасырга килә, 14-нче гасырдан ул мәгълүм. Шул авылда мурзалар, күп имамлар, ишанлар, хәзрәтләр белән билгеле бер авыл. Аннары Казанда һәм Заказаниядә дини белемнәрне алып, Казанда иң атаклы мәдрәсәләрдә, Апанай мәчетендә һәм Иске Таш мәчетендә белемне ала. Аннары Шаһабуддин Мәрҗани хәзрәтләре Бухаралардан, Самаркандтан кайткан вакытта, аннарда беренче шәкертләрдән булып, 4 ел дәвамында белем алып, Шаһабуддин хәзрәтнең атаклы бер шәкертләрдән талиптан була. Нәрсәдә мин бу сүзләрне әйтәм? Чөнки Шаһабуддин Мәрҗаниның иң күркәм кул язмасы, аның шундый әсәре калган Вафиятул Аслаф. Вафиятул Аслафны караган вакытта нинди кешегә иң күп багышланган битләр ул Хусейн Фәйзхановка. Ягъни шул кадәр аны яратып, аны зур күреп, анарга карата шул күп хезмәтләр калдырган Шаһабуддин хәзрәтләре. Һәм дә Шаһабуддин хәзрәтләре Хусейн Фәйзхановның нинди талантлы шундый кеше булганга күрә, аны шундый алим буларак әйтә. Мин бу кешедән бик каты файдаландым. Чөнки мәдрәсәне тамамлаган вакытта Хусейн Фәйзхановның 2 юлы бар иде. Я Бухарага барып, Бухарада укырга, дини белемнәрне ныгытырга, киңәйтергә, я Санкт-Петербургка. Шаһабуддин Мәрҗани риза булмады баштан. Ул тели иде Хусейн Фәйзханов Бухарага барып, дини белемнәргә үз ömrен багышлансын. Ләкин Хусейн Фәйзханов Санкт-Петербургга күчеп, аннары берничә еллар узганнан соңра Мәрҗани хәзрәте үзе әйтә: "Мин бик каты файдаландым. Нинди булса китап табылды икән, ишетелде икәнме? Нинди булса әсәр, кул язмасы шул Хусейн Фәйзханов аркылы миңа мәгълүм булды." Ягъни Шаһабуддин
Шиһабуддин хәзрәт Мәрҗәнинең шул әсәрләре Хусейн Фәйзханов аркасында табылды, җыелды. Һәм шуңа күрә бу ике алим кишесенең иҗади шундый творчество булганга күрә без бүгенге көндә аларның калган тарихларын, хезмәтләрен укып торабыз, тәрҗемә итә алабыз. Бу безгә хәзерге вакытта бик мәгълүм, бик файдалы. Аның нәселе бигрәк тә кызы. Чөнки ике бала яшьләрдә вафат булганнар, ләкин өч хатын кыз, алар иң яхшы, үзенең вакытында иң яхшы гимназияларда белем алганнар һәм аннары Алкинлар дигән аилә, Алкина аиләсеннән депутат Государственной Думы булып чыктылар һәм шундый атаклы кешеләр. Бер кызы Шаймарданов булды депутат Государственной Думы буларак Башкирияда шундый землевладелец булды. Шуңа күрә аның нәселе, аның внуклары, балалары бик шундый атаклы эшләрдә, ирләрдә ханымлар булып, һәм дә аларның внуклары да бик билгеле. Бер кызның адымлары без аларны югаттык Германияда, Туркияда. Yani Германияга, Туркияга. Кызганычка каршы бүгенге көндә бер кеше табылмады. Абдулгалям нәселеннән кешеләр табылды. Хусейн Фәйзханов аның нәселеннән хәзерге вакытта тора торган, яши торган. Мин Фәйзханов нәселеннән, Хусейн Фәйзханов нәселеннән кешеләрне күргәнбез, очрашканбыз юк. Ләкин аның авылында Хусейн Фәйзханов турысында мусульманнар, кешеләр, авылдашлары беләләр, аның кабере сакланган. Нинди ул зор кеше икәнлеген беләләр. Хәтта Сафаҗай авылында авыл мәктәбе Хусейн Фәйзханов исемендәге мәктәп. Шуңа күрә Түбән Новгородта безнең ислам институтыбыз Хусейн Фәйзханов институты дип атады. Шуңа күрә Хусейн Фәйзхановның аның иҗаты алхамдулилlah таратылган, и безнең алимларыбыз укыйлар, яшьләребез, шәкертләребез аның кул язмаларını күргән вакытта нинди матур аның почерки булган, нинди матур төрле каллиграфия, насталик каллиграфиясы, дивани, башка каллиграфиялардан барды. Бүгенге көндә без хатта күчергә укый да алмыйбыз. Ничек бу кеше 23 тел белеп, Огуз теленнән, Чагатай теленнән, Чуваш теленнән, Мари теленнән, Османлы теленнән, араб, фарси, турки, башкалар искиткеч. Ул башына керми торган, ничек ушлай буга? Син аларны укыйсың, аласың, укып та булмый. Хусейн Фәйзханов шәм белән кулланып, элек вакытта юк, башка шәмләр генә, шул шәм белән кулланып меңләгән битле китапларны күчереп язды һәм калдырган, саклана хәзерге вакытта Санкт-Петербург институтында. 23 белгән. Үзе укыткан татар телен, турки телен һәм араб телен. Эч мәддәсен, эч фәнне укыткан Санкт-Петербург университетында. Бүгенге көндә аңлыйбыз инде бер фән булса, бер дисциплина булса, син аны укыта аласың. Укытучымы, профессор буларак, шул адам буласы безнең Хусейн Фәйзханов без эч телен укыта, аларга тагын да өстенрәк каллиграфиясын, Хуснул хат дигән каллиграфиясын да укыта. Ягъни Санкт-Петербург өчен ул безнең татарлардан Гади аиләсе тумышы, аның аталары нинди булса шейхлары, әллә нинди сәүдәгәрләр булмады. Ягъни ул бик кызыклы әйбер. 19 гасырда авыл баласы шундый карьера ясады. Мин уйлыйм, әгәр дә Хусейн Фәйзханов 66 елда вафат булмаган булса иде, ягъни 43 яшендә үлде. 43 яшендә вафат булды. Әгәр дә бераз гына 20 ел тора торган булса, ул Санкт-Петербургның беренче профессор булырга мөмкин. Чөнки татарлар арасында член археологического общества ул беренче булды. Брагаус Эфрон дигән энциклопедический словарь аның исеме кертелгән. Бу мәгълүматлар безгә мәгълүм. Бу укулар дип әйткән идегез,